Казанның Мир кинотеатрында Камал театр артисты Әсхәр Шакировка багышлап төшергән «Җылак» фильмны тәкъдим итү булды. Фильмның режиссеры Алмаз Нургалиев. Нәфис фильмны киң экранда Ләлә Зайнуллина да карап кайтты. Милләтне шәхесләр тәрбияли. Милләтебезнең улпат шәхесенә багышланган фильм сызлану белән үрелеп бара. Геройның һәр сүзе адымы аша нинди тетрәндергеч язмыш узуы ачыклана. Югалтулар аша үзен таба ул. Siz белән килгәнсез. Барыгызга да искиткеч зур рәхмәт. Миңа хөрмәтегез өчен. Үзебезнең тамашачылар белән фикер йөртәчәкбез, кемгә нәрсә ошады яки ошамады. Шуннан чыгып, тагын инде төзәтмәләр кертеп, Алла бирсә, әлеге фильмны беренче тапкыр инде без сентябрьнең башында Мөселман кинофестивале программасында булачак әлеге фильм. Улан финалына узды һәм дә инде сентябрь азаклары, октябрь башларында Алла бирсә, әлеге фильмны инде халыкка чыгармакчы, прокатка, районнар, шәһәрләр һәм дә инде регионнарга. Сәгать ярымлык фильмда улпат шәхеснең язмышын ачып бетереп булмый әлбәттә. Фильмда күпчелек рольләрне халык театр артистлары уйный. Әсгар Шакировның әтисе ролен Минзәлә театр артисты башкара. Геройның яшь чагын уйнарга Башкортстан артистын чакырганнар. Мин Әсгар абыйның яшь чагын уйнадым инде. 18-20 чагын. Шул ул рольгә керү иң башта авыр булды инде. Белеп бетермисезме, театр белән барыбер кино ул аерылып тора. Фильм 9-нчы дистәсен ваклап килүче Әсгар абыйның кичереше аша татар халкының тарихында ача. Гомер юлының һәр эпизоды күңелне чеметеп, уйландырып куя. Милләтне шәхесләр тәрбияли. Шәхесне гаилә һәм нәсел җирлек тәрбияли. Менә шуңа күрә дә менә мондый фильмнарны карап, үзебезчә нәтиҗә чыгарып үзебез өчен. Һәм инде шәхесләрне һәр милләтне менә бит безнең нинди кешеләребез бар. Бүгенге көндә Әсхәр абый Шакировны мәшһүр безнең татар дөньясының мәшһүр шәхесен театр дөньясы белән генә түгел, җәмәгать эшлеклесе буларак та татар дөньясында уйнаган аерым роле турында да аны шәхес буларак ача белү һәм үзенең инде яшь чагыннан ук аның язмышын сүрәтләү, аны күрсәтү. Халкыбызның күренекле шәхесләренә багышланган мондый хезмәтнең әһәмияте бәяләп бетергесез. Бүгенге буын эчендә зур үрнәк ул. Ләлә Зайнуллина, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары.